إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا ماقتو حمد سنلار Безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, идарәчесе булган Хак Алла Сүбхәнә вә Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле, безгә рәхмәт өчен җибәрелгән, хәләл белән хәрамны аерырга өйрәткән, Коръән хөкемнәрен бәян кылган сөекле пәйгамбәребезнең, Аның әһлел бәйтенә дә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән атнаның иң хәерле көненә ирештек. Шушы көндә дә үз иң беренче чиратта үземне, аннан соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Чөнки тәкъвалык белән генә ике дөньяның уңышын алып була. Әгәр дә без Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабын өмет итеп, изгелек кылуларыбызны арттырсак һәм Аллаһы Тәгаләнең газабыннан куркып, гөнаһлы, фәхеш гамәлләрдән тыелсак, Аллаһы Тәгалә бу дөньяда да безне бәхетле, имин тормышта яшәтәчәк һәм инде ахирәттә дә җәннәтен бирәчәк. Һәм менә шушы дин турында, иман турында, намазның әһәмиятлен аңлатканда, кеше күп вакытта бер төп дәлил белән акланырга ярата. Ул да булса күпчелеккә карау. Күпчелек кеше бит ди, динсез яши ди, күпчелек кеше иманга килмәгән ди, күпчелеге ди, дин тотмый бит ди, нишләп соң әле без генә ди, менә бик әз кешеләр төркеменә кереп, шушы иманлы булырга, намазлы булырга тиешле дип, Үзенең теге төп аргумент итеп, нәрсә? Кешенең күпчелегенә карый. Күпчелек нәрсә эшли, шул дөрес дип уйлый. Чынлап та безнең психологиябез шундый, менә күпчелек нәрсә эшли, без шуны эшлибез. Шулай бит? Э, берәр нәрсә, менә яз көнендә дә бакча сөрәсеңме син, бәрәңге утыртасыңмы, син башта чыгып карыйсың, кеше нәрсә эшли икән дип. Шулай бит? Безнең психологиябез шундый, без тирә-якны карарга яратабыз. Ә, теге кайбер кешене мәчеткә чакыргач та кайберләр нитә бит, мин бер нәрсә белмим, дуслары әйтеп куя. Ну, кеше нәрсә эшли, шуны эшләрсең инде дип. Шулай бит инде. Менә кая барсаң да, без карыйбыз кешегә. Һәм җәмәгать менә шушы иманга, дингә чакырганда да иманда булган, дин тоткан, намаз укыган кешеләр ул бик әз. Шулай бит. Менә район күләмендә, авылда да карасаң, ул теге процентный соотношение белән теге 1-2 процентка җыела микән, юк микән әле. Шулай бит. Бигрәк тә биш вакыт намаз укып, теге төпләп хәләл харамны аерып яшәгән кешеләр. Шулай бит. Ул бик әз. Шулай бит. Дөнья күләмендә караганда ул вообще да инде бик әз. Әмма җәмәгать менә бу безнең психологиябез, халкыбыз шундый булган карамастан, Коръәнгә анализ э, ясасак, Коръәндә киресенчә Алла Субхана ва Тааля күпчелеккә карамаска куша. Әйе, менә бик күп аятлар бар, без аны бөтенесен укып та бетерә алмыйбыз. Әмма менә шушы инану өчен, шушы ышануыбыз тагын да ныклы булсын өчен, без шушы аятларны китеребез. Менә бу дин, иман мәсьәләләрендә күплеккә карарга кирәкмәнлеген. То есть күплеккә карау ул дөрес булмаганлыгы турында без аятлар алачакбыз. Менә Ән'ам сүрәсенең 116 аятендә дә Алла субхана ва тааля әйтә: "Ва ин тути' аксара ман фил арды юдиллука ан сабилиллаһ" ди. Нәрсә ди? Әгәр дә син җир йөзендәге ди күпчелеккә буйсынсаң ди, Әгәр дә җир шарында яшәгән күпчелек кешеләргә карап, аларның кушканнарын үтәп, колак салып шулай бит, яшисең икән ди, алар сине ди Аллаһның хак юлыннан ди адаштырырлар ди. Менә монда да Аллаһ Тәгалә әйтә, күпчелеккә карама ди. Чөнки күпчелеге ди Сине Аллаһ юлыннан ди адаштырыр ди. Чөнки ди ияттабиуна илля занна ва инхум илля яхрусун ди. Чөнки ди аларның ди күп кенә теге э, принциплары диек инде, фикерләре ди, якынча чамалауга, фаразлауга гына ди таяналар ди. Чынлап та карасак, менә бу бар бит инде атеистлар, шулай бит динне инкар итүчеләр. Анда бит бөтенесе фаразлау гына. Алар әйтәләр, ие, фән нигезендә дәлилләнгән дип, ә төпкә кереп атеистларның фәлсәфәсен өйрәнә башласаң, ул шулай ук якынча чамалауга гына, фаразлауга гына кайтып кала. Анда төпле менә железобетонный дәлилләр юк. Һәм Аллаһ Тәгалә дә әйтә, аларга күбесенә карасаң, алар сине адаштырырлар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә дә менә без бит инде күп вакытта якыннарыбызны, бигрәк тә инде әти-әниләребез, бигрәк тә яшьләребез иманга килеп, намазга баскач, әти-әнисенә дә шушы бәхет, сәгадәтне тели. Шулай бит. Иман турында сөйли башлый, э, намазның әһәмиятлеген аңлата, аларның да җәннәтле булуын тели, иман иманга килеп күңел тынычлыкларын табуын тели. Әмма күпме генә вәгазьләсә дә, китап бирәме, вәгазь җибәрәме, бүләк бирәме, ничек кенә яхшылык кылмасын, алар һаман иманга килми һәм кайгыра, менә хәзрәт нишләргә икән, нәрсә генә эшләп карамыйм, барыбер э, иманга китереп булмый бит, яки хатыны өчен борчыла, яки балалары өчен борчыла, шулай бит, гаиләдә бер кеше иманга килә, намазга баса, якын тирәләре бер дә дингә тартылмый һәм бик кайгыга э, төшә, бик борчыла. Һәм Аллаһы Тәгалә дә әйтә: "Ва ма аксаран наси валау хараста бил муъминин" ди. Син күпме генә тырышсаң да ди, күпме генә аңлатсаң да ди, кешеләрнең күбесе ди барыбер иманга килмәс ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Менә бу э, иманга килү ул Аллаһы Тәгалә сайлаган бик әз кешеләргә генә бирә, җәмәгать. Менә э, ни өчен алтын, платина, шулай бит, алмаз булсынмы, бриллиант булсынмы, бик кыйбат. Чөнки болай соотношение белән карасаң, алар бик әз. Потому что менә тимер белән чагыштырсаң анда, бакыр белән чагыштырсаң, бу матдәләр ул күпкә әзрәк. Әз булган саен нәрсә? Бәясе дә кыйммәт. Шулаймы? Менә шуңа күрә дә иман дигән, дин дигән нәрсә дә Аллаһ каршында ул бик кыйммәтле әйбер. Шуңа күрә кыйммәтле булганга күрә ул бөтен кешегә бирми аны. Сәламәтлекне дә, акчаны да, э, байлыкны да, балаларны да, яхшы машиналарны да, зур йортларны да Аллаһ Тәгалә бирә кемгә тели. Шулай бит, күпчелек кешегә бирә. Тәмле ризыклар да ашыйбыз, шулай бит, күпчелеккә. Но иман дигән, дин дигән шундый кыйммәтле алтыннан да, бриллианттан да, алмаздан да кыйммәтле нәрсәне ул сайлап кына бик әз кешегә генә бирә. Һәм сиңа бирде икән Аллаһ та шушы иман, диндә төшенү, аңлау, моның кадерен белергә кирәк. Һәм кайгырма ди, барыбер күбесе иманга килмәс ди. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәләкин әксәра наси ла юъминун ди. Икенче Һуд сүрәсендә, тегесе Юсуф сүрәсенең 103 аяты бит инде. Бик каты тырышлык куйсан да, күбесе иманга килмәс ди. Һуд сүрәсенең 17 аятында да Аллаһ субхана ва тааля әйтә нәрсә? Вәләкин әксәра наси ла юъминун ди. Ләкин ди кешеләрнең күбесе иманга килмәс ди. Җәмәгать, менә бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. Без бит инде гел кайгырабыз. Мәчеткә кеше йөрми дип шулай бит. Э, намаз укучылар бик әз дип күпме генә аңлатсак та инде кеше иманга килми дип. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең законы. Ул элек тә булды, хәзер дә. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә ничә ел дәгъват кылып чакырып та бармак белән генә санарлык кеше иманга килде. Шулай бит? Хәтта аның иң якын, иң яраткан абыйсы да хәтта иманга килмәде. Шулай бит? Ул аны яклады, саклады. Э, бөтен теге ничек кенә һөҗүм ясамасыннар, ул аны саклап калды. Әмма барыбер иманлы булмады һәм ул төшенкелеккә төшергәч, бик каты кайгыргач, нәрсә диде Алла Субхану нинди аят төшерде? Ла тахзан, кайгырма ди. Чөнки ди, син ди туры юлга күндерүче түгел. Син бары тик вәгазьләүче, аңлатучы ди. Туры юлга без күндерәбез ди. Кемне телибез ди. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә нәрсә ди? Валякин аксара наси ла я'ламун ди. Ләкин кешеләрнең күбесе белмиләр ди. Нәрсәне белмиләр? Шушы иман турында, дин турында, хәләл харам турында. Чөнки күпчелеккә карыйлар. Күп кеше нәрсәдә адашуда. Шулай бит? Менә бүгенге көндә дә күп кеше рибага батты, шулай бит? Рибасыз кеше бик әз. Һәм күпчелеге шушы риба алганга, биргәнгә, риба белән яшәгәнгә. Шул риба харам дип чыксаң да, сине кабул итмиләр, сине тыңларга теләмиләр, чөнки бөтенесе шунда. Шушы риба э, процентка акча алу яки бирү риба шулай бит инде. Һәм шушы харам дип әйтсәң дә, сине кабул итмиләр, потому что син бер-ике кеше. Шулай бит, болай миллионный ни белән караганда. Ә 90 проценты рибада булгач, бер-ике кешене генә алар кабул итә алмый, потому что бөтенесе шуның белән яши. Әмма Аллаһ әйтә нәрсә ди, күбесе белмиләр ди. Менә шуңа күрә җәмәгать э, шушы әз төркемнән булырга насыйп әйләсен. Күпчелеккә иярүдә түгел, күпчелектә булу хаклык дигән сүз түгел. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Күпчелеккә ияреп алданмагыз ди. Чөнки әзлектә көч һәм әзлектә хаклык ди. Һәм менә бүгенге көндә дә бит инде гел вәгазьләрдә дә әйтәбез, искә төшергәндә дә әйтәбез, менә шөкер итә белмибез, канәгать була белмибез, рәхмәтле була белмибез. Шулай бит, менә ничек кенә э, менә хәзер сугыш бара бит инде шулай бит, төрле фетнәләр бар, экономический кризис булсынмы, нинди генә э, хәзер менә сынаулы вакытта, чорда яшәмәсәк тә, меню беребезнең дә үзгәрмәде. Ничек ашыйк, Тәмле ризык әле дә ашыйбыз. Ничек машинада йөрибез, беребез дә җәяү йөри башладымы? Юк. Шул ук машинада йөрү, шул ук йортта яшибез. Әмма шуңа карамастан зарлану артты. Шулай бит. Шөкер итүчеләр тагын да азайды, зарланучылар күбәйде. Шулай бит. Һәм Аллаһ та Коръәндә дә әйтә, нәрсә ди? Валакинна аксаран-наси ла яшкурун ди. Ләкин ди кешеләрнең күбесе ди шөкерсез ди, рәхмәтсез ди, канәгатьсез ди. Карагыз, Аллаһ Тәгалә 14 асыр элек инде безнең нәрсә? Психологиябезне, безнең холкыбызны белә, нинди булачагыбызны. Ничек менә бүгенге төнгә нәкъ тә, нәкъ тә тәңгәл килеп бара. Һәм җәмәгать менә шушы күп кенә бозыклыклар безне кайбер вакытта кызыктырып та куя, шулай бит. Менә сиңа дингә килсәң, шулай бит, зина кылырга ярамый, хәмер кулланырга ярамый, алдаларга ярамый, риба алырга ярамый, тегесе ярамый, монсы ярамый дип, ягъни кызыга нәрсәгә шул күп бозыклыкка, гөнаһка. Һәм Аллаһ Тәгалә монда да әйтә: "Кул ла ястawil хабис ва таййиб ва лау а'җабак кәсратул хабис фаттакуллаһ я улил албаби ләаллакум туфлихун" ди. Син кешеләргә әйт ди, белдерт ди. Менә шушы гөнаһка кызыгучыларга, гөнаһны хуплаучыларга ди. Яман белән яманлык, әшәкелек, гөнаһлы гамәлләр һәм яхшылык белән ди, игелекле гамәл, изге гамәлләр ди, бер-берсенә бер кашан тиң түгел ди, тиң булмас ди. Хәтта яманлыкның ди күплеге ди сине таң калдырып сокландырса да ди. Тирә-яктагы гөнаһлар күп булып безне сокландырса да, кайбер кеше бит инде әйтә, шулай бит, эх, зина кылыр идем, шушы иман гына тота ди. Эх, ришвәт бирер идем, риба алыр идем, тегесен эшләр идем, монысын эшләр идем дип кызыгып куя, шулай бит. Потому что күпчелеге шунда. Интернет э, шуңа пропаганда кыла, шулай бит. Гәзиттә хыянәт турында язалар. Монда э, менә рибага шуны алдым, кеше бит инде кызыга, ул да тартылмакчы була. Әмма Аллаһ Тәгалә кисәтә, сокландырмасын шушы күпчелекнең гөнаһка батуы ди. Эй, акыл ияләре ди, сез ди таква булыгыз ди. Вагазның башында әйткән идем бит, таквалык шулай бит. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә җәннәтле булуыбызның, яхшы тормышта яшәвебезнең сере таквалыкта. Сез ди таква булыгыз ди, чөнки ди шушы таквалык белән генә ди, бәлки сез уңышка ирешерсез ди. Һәм җәмәгать менә монда бик күп аятлар шушы э, күпчелеккә карап алданмаска кирәклеге турында. Коръән тулган. Шуңа күрә менә безнең железобетонный эшебездә инану булырга тиешлебез, күпчелек шушы адашуда булса да, без аларга карап сокланырга тиеш түгел. Пәйгамбер саллаллаху вакытында да иманга килүчеләр, дин тотучылар әз булды һәм ул әз булачак та. Шуңа күрә анда э, күршегезме, дустыгызмы адашуда йөри икән, ул андыйлар күп булса да, бу дөреслекне күрсәтми. Шуңа күрә һәм чынлап та бит инде менә каралсак, шундый ихлас, игелекле, хәерле гамәл кылып яшәүчеләр, алар болай да әз, шулай бит? Болай да әз. Һәм менә шушы әз төркемнән булырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иде. Шушы әз төркемнәр генә Аллаһның рәхмәтенә ирешеп җәннәтле булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бик күп аятларда әйтте, күбесе адашуда диде, күбесе иман китермәсләр диде, күбесе аңламаслар, белмәсләр диде, күбесе шөкер итмәсләр диде. Менә Аллаһ Тәгалә шушы күбесе кемнәрне э, начарлыкта сыйфатлады. Безгә киресенчә шушы төркемнән булырга язсын. Шөкер итүчеләрдән, белүчеләрдән, иманга килүчеләрдән, Аллаһ Тәгаләне танучылардан. Менә шул вакытта гына без бу дөньяда да һәм ахирәттә дә уңышка ирешеп, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә биргән яхшы тормышында яшәячәкбез. Күңел тынычлыгы белән булганының шатлыгын күреп, шулай бит, без бит булганына да бүгенге көндә шатлана белмибез. Гел анда бездән зурракларга күреп, э, гел нәрсәдер җитми кебек. Әмма булганы өстәл каршында булганын, торган йортларыбызны күреп, булганнан канәгать була белсәк, бездән дә бәхетле кеше булмас иде. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля барчабызга да канәгатьлек, э, шөкер итүчеләрдән кылып, шушы әз төркемнәрдән булып, хаклык белән иман юлында барырга, яшәргә Аллаһ Тәгалә барчабызга да тәүфик һидәятен бирсен. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаху хуал гафурур рахим.